Ан Әби Хурайрата марфуан. Әби Хурайра радияллаһу анху пәйгамбәребезнең сүзләрен хәбәр итә. Иннама бугисту ли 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 утаммима макарима. Ва фи риваятин салиха ал-ахлак. Әбу Хурайрадан Аллаһның Әбу Хурайрадан Әбу Хурайрадан Аллаһ илчесенең саллаллаһу алейхи ва сәлләм болай дип әйткән сүзләре хәбәр ителә. Дөреслектә мин бары тик күркәм риваятларның берсендә изге холыкларны камил итеп бетерергә дип кенә җибәрелдем. Изге күркәм холыкларны камил итеп бетерергә дип кенә җибәрелдем. Бу хәдистә шулай күркәм холыкның фазиләте һәм әһәмияте. Шуңа күрә һәрбер мөселманга үзен күркәм холык белән бизү, бизәү ваҗиб булып тора. Әгәр син бүген мөселманнардан булып, ягъни үзеңне мөселман дип әйтеп, әйтеп, синең холкың күркәм түгел икән, бу пәйгамбәребезнең юлы түгел. Димәк, син пәйгамбәребезнең юлыннан бармыйсың. Чөнки пәйгамбәребезнең холкы күркәм иде. Һәм һәрберебез үзебезне тикшереп карый ала. Ягъни күркәм холыклымы ул, юкмы? Күркәм холык, ягъни тикш, ничек тикшереп карыйбыз? Беренче күркәм холык Аллаһка карата. Син Аллаһ кушканнарны үтисеңме? Аллаһ тыйганнардан тыеласыңмы? Аллаһ сиңа илче җибәрде. Син бу илчегә буйсынасыңмы? Әгәр дә ие икән, димәк, син күркәм холыклы Аллаһка карата. Шулай кешеләргә карата син үзеңнең тикшереп карый аласың. Син күркәм холыклымы, әллә юкмы? Ягъни иртәгә синең нәрсә якыннарыңнан сорасаң, син булмаганда хатыныңнан сорасалар, ничек аның холкы дип? Ничек ул өйдә үзен тота хатыны белән? Ничек ул балалары белән үзен тота? Күршеләрең ничек, күршеләреңнән сорасалар, ничек ул, э, нәрсә дип әйтәсез бу кеше турында, бу мөселман турында? Эшеңдә сорасалар, ничек ул дип. Әгәр дә син эшеңдә әйтәләр икән, эй, йөри инде шунда, үзем мөселман дип, яки янына килеп тә алмый, шундый э, куркыныч, шундый начар адәм дип әйтәләр икән, димәк, бу күркәм холык, син күркәм холыклы түгел. Әгәр дә әйтәләр икән, субханаллах, менә бу кеше, менә бу мөселман, э, действительно, менә без бу кешедән бу кешегә карап сокланабыз, моның э, күркәм холкына, моның әдәбенә дип. Димәк, син күркәм холыклы. Шуңа күрә күркәм холык ул бөтен игелекнең асылы. Күркәм холык бөтен игелекнең асылы һәм инде э, күркәм холыклы булу ул пәйгамбәребезнең юлыннан бару. Пәйгамбәребезнең юлыннан бару. Дәвам итәбез. Ган Әби Муса. Ани Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям. Әби Муса, э, Әбу Муса дигән сахабадан.